Татарстан китап нәшриятында эшләүче абыйларыгыз, апаларыгыз сезгә көн саен диярлек яңа китаплар бүләк итеп торалар. Иң нәниләргә багышланганнары түбәндәгеләр. Мәсәлән, Шәүкәт абыегыз Галиевне сез аны бик яхшы беләсез. Кем нәрсә ярата дигән яңа китабы басылып чыкты. Ринат Харисның Лап исемле китабы да шулай ук сезгә ошар дип уйлыйбыз. Аннары Шумбай исемле татар халык әкияте дә шушындый күп төсле рәсемне китап буларак сезнең игътибарга тәкъдим ителде. Татар балалары элек-электән шигырь яраттылар. Татар халкы гомумән шигырьгә гашыйк халык. Шуны истә тотып, без сезгә укучыларыбыз бик күп шигырь китаплары бүләк итәбез. Менә Вакил Ахунҗанов исемле яшь шагыйрьнең Җәй авазы дигән китабы. Нәкыйб Каштановның Шәһәргә аю килгән дигән китабы да шулай ук бик кызык. Ә инде сезгә таныш Энҗи апагыз Мөэминованың Ул Әлмәттә яши, безгә килегез дигән китабы күп төсле рәсемнәр белән шулай ук бик матур текстлар белән тәкъдим ителде. Ринат Мөхәммәдиевның бик матур эшләнгән, рәсемнәр белән эшләнгән Ат чабышы дигән китабын бастырып чыгарачакбыз. Шулай ук Абдулла абыегыз Алишның әкиятче язучының Мактанчык чыпчык белән Тыйнак сыерчык дигән китабы да киләчәктә китап киштәләренә менәчәк.